Рус Шуган ауыл жерлігі башлығы Альбина Басорина узған елғы ішченлікні яқтыртты. Жерлікте халық саны кемеген 3 яшындегі 317 кішінің яртысы шәһәрдә. Милік салымы тулысынша жиылмаған жер салымы арттырып өтелген. Сыйыр саны киму сүт бәясінің түбән болуы белән аңлатыла. Вячеслав Якимов агростартап программасында балық үрчтү проекты белән җиңгән пандемия сәбәпле акчасын ала алмаган. 18 үз мәшгуль авыл яшәешенә дә өлешен кертә. Педагогик коллектив бүген авыл мәгарифе тарихы музеен булдыру буенча да эшләй. Җирлектә пневмония белән 24 кеше авырган, берсе үлгән. Пандемияга карамастан мәдәни һәм спорт тормышы тиешле югарылыкта. Үзара салым акчасын җыю 100%-ка үтелгән. Юлларны карау, шу үләннәрен чабу, урамнарны яктырту шул хисапка эшләнгән. Планнан тыш мәктәп һәм мәдәният йорты өчен аерым су скважиналары ясалган. Планлаштырылган эшләрдән балалар майданчыгы төзисе, янгын сөндерү техникасы гаражын ремонтлыйсы бар. Планируем провести следующие работы. В Старой Татарской Смыловке, Островке зимне-летнее содержание дорог, также обслуживание уличных фонарей. В Русском Шугане зимне-летнее содержание дорог, обслуживание уличного освещения, скос травы, спил деревьев, закупка фонарей для уличного освещения, игровая площадка для катания на велосипедах, роликах, скейтбордах, наем разнорабочих для нужд благоустройства, ремонт пожарного депо, обслуживание кладбища, ремонт внутрипоселковых дорог. Баланлы авыл җирлегендә эш яшендәгеләр 342 кеше, 19 кеше районда, 53 еракка китеп эшли. 8 эшмәкәр 19 кешене эшли иткән. Намус агрофирмасында сезонлы эштә 10 кеше, 600 гектарлап пай җирен җирле ир-егетләр эшкәртә, ди авыл җирлеге башлыгы Илүсә Исламова. Пай җирләреннән файдаланган өчен 294 пайчыга шөр сектор исәбеннән 972 центнер арпа таратылды. Пай налогы өчен 228 мең сум акча кире кайтарылды. Шулай ук пай җирләрен үзләре алып, чәчеп, урып, шөгыльләнгән егетләребез бар. Алар 600 гектар чамасы җирне үзләре эшкәртә. Баланлы мәктәбе ремонтлануын авыл халкы ел вакыйгасы дип бәяли. Клубны да мәктәпкә күчерү күңелләренә хуш килгән. 2 фельдшер акушерлык пунктының Шуганкадагысына фельдшер кирәк. Үзара салым акчасына Баланлының үзәк башнясына реконструкция ясалган. Шуганкада ремонт эшләре булган. Шулай ук юл ремонты, чабу, җыештыру эшләре, урам утларын карау һәм башка эшләр башкарылган. Баланлыда югары очның су башнясын ремонтлыйсы, яшьләр урамында юл ремонтын башкарасы, Шуганка зиратында будка эшлисе, мәктәбен ремонтлыйсы бар. Авыллар, аларның кешеләре турындагы истәлекләрне мәңгеләштерү максатында эш бара. Әйткән аяныш итеп, теге ачылып әйткән сүзләреннән дөрес итеп кабул итәргә кирәк, чөнки один поле нивой. Әгәр дә җирлектә бүген аңа ярдәмче булмаса, әгәр дә инде актив булмаса, бөтенебез нәрсә өмет итеп көтеп ятсак, бер нәрсә эшләмичә, ул теге урыс ялкауларның әкиятләрендә генә бар. Ике җирлектә дә җыелышларда район башлыгы Рамил Муллин катнашты. Үз чыгышында ул районның социаль-икътисади торышы хакында сөйләде, быелга куелган бурычлар белән таныштырды. Бердәм булып, җәмгыять кануннарын үтәп, рухи дөньяга да илтифат итеп яшәү кирәклеген ассызыклады. Мөнирә Арсланова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.